Чираттагы кытлау хатыбыз Татарстан Республикасы Түбән Кама шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен яраткан киленебез Ардисланова Эльвира Шәүкәтовна каршылый. Ә инде кичә 24 май көнне яраткан анагыбыз Кәримгә 3 яшь тулды, дип башлыйлар хатларын Иске Кулаткыда гомер кичерүче Ардислановлар гаиләсе, кайнанасы Мәвлегөл Хусайновна, кайнатасы Ринат Яхьевич, каенанасы Илдус, килендәше Римма, балалары Алина һәм Илсаф. Килен дигән сүзне артык яратып бетермәгәнгә, без икесен дә аларны кызыбыз дип йөртәбез. Эльвирабыз безнең чыннан да үз кызыбыз сыман бик йомшак, киң күңелле, гомердә дә авыр сүз әйтеп рәнҗетми, хәлләр белешеп, гел ярдәм итәргә ашкынып яши торган кеше. Улыбызны бәхетле иткәне өчен, аңа бу тормышта чын ир булырга мөмкинлек биргәне өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Алда да бер-берсен яратып, тигез, тату гаиләдә балаларын үстереп, мәхәббәт эчендә яшәсеннәр. Безнең җаннар аларга карап тыныч торсын. Киленебез килеп төшкәч, шатландык барыбыз да. Ырышулар булмасын дип теләдек арабызда. Уңдык шөкер без киленнән, күзләр генә тимәсен. Аның баш очында зинһар бәла-каза йөрмәсен. Бүген менә туган көне. Сәлам юллыйбыз аңа. Бары бәхетләр телибез, Эльвирышкабыз сиңа. Кулаткага ерак диеп тормагыз анда уйлап. Җайышыкка чук кайтыгыз, калмагыз әле сыңлап. Кадерле анагыбыз, сөекле балабыз Кәримчик, сине дә без ихластан котлыйбыз. Авырамыйча, әти-әниеңне, безне шатландырып, матур егет булып үс. Тәпи йөреп китте генә, теле дә күк ачылды. Бәхетебезне арттырып, Кәрим дөньяга туды. Көн артыннан көннәр уза, менә аңа 3 тулды. Хәзер инде зуп-зур егет, сокланырлык ул булды. Телибез сөйгән анығым, матур гомерең узсын, балачагың әкияттәй мөгъҗиза белән тулсын. Кадерле Эльвира Шәүкәтовна һәм Кәримчик, Иске Кулатка бистәсеннән юллаган теләкләрне матур җыр дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә, тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Дулкынга каршы йөзәргә, өйрәнәсең түзәргә, тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Бар канатны кайырмаска, ялгышып айырмаска,
Yıllar aşağı izle topkan Bәхетini югалтмаска Тәгәрәсен гомер йомганы Тигез булсын тормыш юллары Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бары Тәгәрәсен гомер йомганы Тигез булсын тормыш юллары Бу талмасын кеше язмышлар